Теле үткен, һәр җавабы канатлы сүзгә тартым. Шигырьләрендә халык язмышы, халык кайгысы. Әйтсә, берәгәйле әйтә дип искә ала Мөдәррис Әгъләмне замандашлары. Ә режиссер Туфан Имаметдинов аңа багышланган шигъри-музыкаль спектакль тәкъдим итте. Автобиографик премьераны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Иҗат халкы аны әкә дип йөртә иде. Әле аннан башка да үзара искә алганда фәлсәфәче, гыйсъянчы, нәни гигант, шүрәле дип атаулары халык шагыйренең кем булганлыгын аңларга ярдәм итә. Аңа бу өстәмә исемнәрне үз итеп шул ук каләмдәшләре кушкан. Нәкъ менә үз иткәнгә күрәсең, өч йөздән артык әгъзасы булган Язучылар берлегенең ярты составы диярлек премьера карарга килгән иде. Мөдәррис абый бит ул кеше иҗатына да, үз иҗатына да бик зәвык белән якын килә иде. Һәм аның кичәләрендә иң отышлы шигырьләре яңгырый иде. Мин аның менә бер кичәсеннән кайбер юлларны гел кабатлап йөрим. Кабатланыр, кабатланачакмы бу кичә, китә алмыйм шуны белмичә дип. Бу кичәдән соң да шушындый берәр матур юл белән исемдә калдырып, кабатлап йөрерлек итеп чыгып китәсе килә. Рифә Рахман хаклы булып чыкты. Галәм әгъләм премьерасы шагыйрьнең үзе кебек үк гади дә, фәлсәфи дә. Башта тамашачы шагыйрьнең видеоязмасын тыңлады. Бу театр мәңге калачакмы? Ә бу бүгенге кичә кабатланачакмы? Безнең дәвам шулай яначакмы? Арып, талып, уйга калачакмы? Ә бу кичә кабатланачакмы? Кабатланачакмы бу кичә? Китә алмыйм, шуны белмичә. Әйе, ул кичә кабатланды. Аңа ул вакыт төп-төгәл 60 яшь тулган иде. Милли-мәдәни үзәкнең шыгрым тулы залында Мөдәрриссиада узды. Дуслар бар чакта. Үзе тавышы бетү сәбәпле сөйләмәсә дә, аның гимн булып яңгырарлык шигырьләрен Тамашачы хәйран калып тыңлаган иде. Әлифбаны корбан иткән кебек, бутамагыз төтен җибәреп! Мин татармын! Ә сез уйлыйсыздыр, исем алмаштыру бик җайлы. Тик мин әле Болгарымнан башка җаек бүләк иткән Тукайлы! Мин татармын! Безне бүлгәләргә үз дигәнчә һәр чор маташты. Тик мин әле Болгарымнан башка Тамбов бүләк иткән Такташлы! Гомерлек гәүдәм эчендә бәргәләнә мәңгелек дип язган Мөдәррис Әгъләм шул елны арабыздан китеп тә барды. Үзе әйтмешли, җырны чикләмәгән вакыт, ә гомер чикле. 15 елдан соң шигъри-музыкаль спектакль белән искә алабыз. Ул сәхнәдә туды, яшәде, яратты һәм мәңгелеккә китеп барды. Һәммәсе булды насыйп. Аның иҗаты минем өчен тоташ бер фәлсәфә, ди Айсылу Мөсәлләмова. Аның шигырьләрен сәхнәдә уку бик авыр, чөнки алар шулкадәр тирән язылган. Аны кабат-кабат укыйсың әле. Сәхнәдә без аны сәхнәләштергән вакытта да без әле кайбер әйберләрне аңлап бетерә алмыйбыз. Ул аны теге нинди мәгънә белән әйткәнен без әле дә, бүген дә аңлап бетерә алмыйбыз. Ул шулкадәр тирән яза торган фәлсәфи язучы. Дөнья ап-ак күбек. Казна эшләрендә эшләми, үзенчә, фәкать шигырь белән генә яшәгән шагыйрьнең иҗатын сәхнәләштерүгә алыну да җаваплы һәм кыю адым. Күп катлы кеше, аның һәр каты да бер галәм инде. Әмма менә без аның шигырьләренә алып, инде аның мәхәббәт темасы һәм халык темасы турында инде менә аның кичәсен эшләргә тырышкан идек. Спектакльнең режиссеры һәм әдәби мөхәррире Туфан Имаметдинов шагыйрьне кыя итеп күрә. Кыя булса да ул ярата белә, кешеләргә, дөньяга гашыйк. Миңа баккан күзләреңнән үбәм синең шушы. Үбәм, миннән башкаларга булмасын гашыйк. Мөдәррис. Мөдәррис Әгъләм иҗатын, тормышын чагылдырырга тиешле премьераны һәр тамашачы үзенчә кабул итте. Әмма Галәм һәм Әгъләм рифмада гына түгел, мәгънәви яктан да аваздаш икәнлеген Кәрим Тинчурин театры артистлары тагын бер кат исбатлады. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.